дөресен әйткәндә, бер яктан 5нче кеше килә дигәч, без әзрәк куркып куйдык. Чөнки аңлашылмый, ул 5нче кеше безнең төркемгә ярыйчакмы, ярамыйчакмы, безнең теге дулкынга имеется в виду. Безгә ошармы, аңа ошармы? Баршагызга да сәлам. Минем исемем Динар була. Мин Актаныштан. Кичкенәдән дус егетләр белән без биргә ярата идек, рэп укырга ярата идек. Дус егетләр белән бергә профессиональ дәрәҗәдә бисәк, рэпны без үзебез өчен үзебез арасында яза идек, укый идек бер-беребезгә. Кем-кемне җиңеп, җиңү дәрәҗәдә versus. Шумен. Кастингны игълан иттеләр. Егетләр килделәр, киттеләр, төрле кешеләр булды дип әйтәсе килә. Ләкин ничектер инде теге киләләр, китәләр. Без инде бер моментта уйлап та куйдык, әллә инде 3нче кеше булмастан икән дип бераз. Июнь айында Караш төркеме кастинг игълан иткәч, нигә барып карамаска дигән ой килде. Мин килдем, кирдем. Беренче тапкыр килгәндә мин егетләр белән танышмадым. Минем белән таныштылар кастинг оештыручылар, күп сораулар бирделәр. Мин җавап бирдем булдырылганча. И шалтыратуны көтегез дигән вәгъдәдә мин саубуллашып өйгә кайтып киттем. Икенче көнне, или өченче көнне уже истә түгел, миңа шалтыраттылар. Мин килдем, егетләр белән таныштым. Динар күргәч, сразу теге иң беренче минем мнение булды. Бу малай бурча гына әйткәндә чего-то стоит. Мин карадым, аннан соң алар мине карадылар. Инде теге таныштырдылар бит инде. Динар шул тоже кастингтан дип, ул сезнең белән булырга мөмкин дип әйткәч, аңа бирем әйттеләр. Биеп күрсәтергә. Он включил свою какую-то музыку и начал импровизировать. И я вообще, естественно, удивился, у него просто такие движения. Но он классно, он умеет танцевать хип-хоп. Видно, парень, занимался, танцевал до этого раньше, у него прям вообще движение четко, резко, классное. Бейдем, нәрсә бейгән истә түгел. Кып-кызыл булып чыктым инде, түзәрлек. И он ушел. И потом назначили, у нас есть расписание, когда хип-хоп занятия, там остальные занятия. На следующий день, или на какой-то день, нас опять назначили хип-хоп. Мы приходим туда, и бац, я вижу Динара. Думаю, ничего себе, обычно все приходят и уходят, и не возвращаются, а тут ушел и вернулся к нам обратно. Егетләр белән бергә дәресләргә йөри башлагач, мин аларны якынрак белә башладым. Хип-хоп дәресендә ул ничектер югалып калмады. Аның уже үзенең фишкалары бар иде, уларны сразу чыгарып күрсәтте. Денис нам показывает движение, и он прям бац, схватил по щелчку. Я такой думаю, что-то тут не то. Тогда с импровизацией он нормально вообще показал себя. Сейчас хватит вообще все легко. Всем hello, bu Караш төркеме. Сәлам әйтегез. Короче, мужичок стоит. Ой, парнишка. Это, короче, новый наш участник из группы Караш, зовут Динар. Алла берса, скоро дебютирует. Этот, конечно, не будет, может быть, после дебюта, поэтому вот, смотрите на него. Я как-то подошел с ним и сказал, типа, а раньше ты вообще чем занимался? И он говорит, я как бы учился на хореографа. А я говорю, все понятно. И ушел домой.
Шучу, не ушел. Остался. Булат ничек истә калды. Булатның көлүе. Ха-ха дип көлү һәрбер сәламдә дә көлү, покада да көлү, и дәрес буе көлү. Көлү дә көлү. Шундый сүз ишетеп калдык укытучыдан, ул әйтә: "Бу егеткә 1-2 дәрес җитә, бу Булат белән Айназны сразу узып китәчәк" диде. Ну, безгә, конечно, бу ошамады. Ничек ошасын инде. Ләкин күбрәк шөгыльләнергә стимул булды. Айназ белән мин башта бик якын аралашмадым. Ну, ул минем күз алдымда универсал, и бии, и моңлы җырлый. Ну, минем еще адаш дисәм адаш түгел. Ул тоже минем сыман Ахунов. Бергә тудык дисәк, ул иртәрәк, мин соңрак, ул 4-се, мин 5-се. Туры килгәнбез. А мне двое Ахуновых, и они не братья. Бау! Это, во-первых. Во-вторых, они вообще противоположны друг другу. Ну, характер у них вообще разный, рост разный, телосложение. Это, во-первых. И, во-вторых, Айнас иногда немного даже бесился от того, что он быстро все схватывает. Я не знаю, почему он так. Ну, надеюсь, он скоро с этим смирится. Как бы, это уж никуда не деваться. Я же не бешусь из-за того, что он лучше меня чуть-чуть. Я не знаю, кстати, Динар лучше меня или нет. Дәресләргә килгәндә, бию дәресе үзен якын булгач, миңа бик авыр тылмады. Вокал дигәндә Вот, честно говоря, когда я пришел, только начал ходить, вот прошел этот кастинг, я брал же индивидуальные занятия по вокалу, и мне казалось, что, ну, я норм. Как бы, потом, когда встретил Айназа, моя самооценка упала, потому что это просто небо и земля, то, что я там... Все равно на этот год я как-то наработал немного вокала, но я чувствую, что все-таки немного все равно я лучше стал. И я, все равно посреди вокала, если смотреть по 4-бальной шкале из нас 4, когда мы были, первым, конечно, был всегда Айназ, второй для меня Дамир, третий Руслан, 4-й я. Но когда пришел Динар, я также остался 4-м. Шикарно. Я также остался 4-м. Рэп частьлары, рэп укыганда, аның үзенең карашы бар, аның үзенең интонациясе бар. Үзе албара, шунда әзрәк әйтеп җибәрсәң, ул белә кайда барырга кирәк икәнен. Вокалга килгәндә, ул сораша, бу сердә ничек, дыханиены ничек алырга. Сейчас вы можете сказать, зачем рэперу вокал? Я могу вам привести несколько аргументов. Во-первых, вот за это время, которым я занимаюсь, именно вокал помог мне читать четче рэп, его лучше преподносить, потому что если у тебя есть голос, то и, конечно, подача будет намного лучше. И на рэперской партии все равно ноты, в которые ты должен попасть. А вокал как раз-таки помогает это сделать. Потому что вокал – это неотъемлемая часть любого артиста, который выступает на сцене, поет и танцует именно. Ты рэпер, ты не рэпер, ты должен уметь попадать в ноты и должен распеваться. Ну, мин тырышам булдырылганча. Мин тырышам. Если что, это он прикалывается, у него хороший голос. Динар келгенге мен өзім бик шат, честно айтканда, потому что әлі өзі бір биючі малай, әлі биючі да қырауқта керек, чөнки біз бию бойынша да, жыр бойынша да өсеміз. И мындай әйбәт тезгенде биюны электротron егетлер керек еді бізге. 5-нче кеше килү белән безнең биюләр ничектер сразу тулыланды. Ниндидер кызык
рисуноклар келип чыга башлады. 4 киши белән бит инде артык. Русча әйткәндә не разбежишься. Но 4 кешедә 2 алда, 2 артта, 2 артта, 2 алда. Ничектер шундый гына 5 булганда теге клин да ясап була, блин да ясап була. Шунда ну, төрле неләр рисуноклар ясап була. Парень, то, что нужен как раз-таки для нас. Только надо немного подтянуть вокал. Хип-хоп хорошо схватывает. Рэп текста пишет. Татарин. Динарчик. Хочу, чтобы он уже и так хорошо влился в наш коллектив. Он нас легко принял, мы его легко приняли. Шундай әйтергә кирәк, ул бик шундай позитив, бик һәм күп кырлы. Төрле әйберләр белән кызыксына һәм аның белән аралашуы кызык. Әйтәмеш әле безнең белән теге аны ачып бетермәдек. Уже кызык. Минем хыялым егетләр белән бер тулкында булып, бер элемтәдә булып, бергә татар эстрадасы, татар музыкасына карата карашларын үзгәртәсем килә. Карашларын. Bas kızına bitte, sin basmazsan min basmam. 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 Нет, я не стою. Ты стоишь в одной линии, да? Я, да, в одной линии с вами. Все, стоп, спасибо. Ну, я был с тобой в одной линии.